Луганск һәм Донецк халык республикаларын, шулай ук Запорожье һәм Херсон өлкәләрен Россия составына кертү турындагы референдумнарда тавыш бирү тәмамланды. Анда әлеге төбәкләрдән Татарстанга эвакуацияләнгән кешеләр дә актив катнашты. Мариупольдән Ирина Зензерова белән 8 яшьлек кызына 1 апрельдә Казанда яңа тормыш башланды. Референдум аларга яшәүләрен яхшы якка үзгәртү өчен мөһим вакыйга булды. Иминлек хакына тавыш бирделәр. Хотим мира. Устали тоже, как уходили мы под пулями, в страхе, я сама. Без берничә ел дәвамында пулялар астында йөрдек. Тынычлык телибез. Россиядә генә тынычлык булуына ышанабыз. Россия составына Луганск һәм Донецк халык республикаларын, шулай ук Запорожье һәм Херсон өлкәләрен кертү турында Татарстанда референдумда катнашучылар өчен ачылган участокларның берсе Сәйдәш мәдәният йорты иде. Референдумда катнашучылар дулкынланып, якты киләчәккә өмет белән тавыш бирде. Это наше будущее, это будущее моих внуков. Я счастлива. Как вы думаете, как? Я думаю, за. Ну, так я хочу спрашивать. Нет, только за Россию. Мы проголосовали, все нормально. Мы за. Фарис Мөхәммәтов, Эльвира Фәйзуллина, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.